Хәерле көн вакытлары, сезне сәламләргә бик шатмын. Һәм без бүген диннәр тарихына, дөнья күләм диннәр тарихына багышланган видео курста беренче лекцияне башлыйбыз. Гомумән, нәрсә ул дин дигән сорауга җавап табарга тырышырбыз. Һәм алдан әйтеп куям, без бу сорауга төгәл җавапны барыбер таба алмаячакбыз. Бу проблема түгел, бу куркыныч әйбер түгел, һәм бу гаип эш түгел. Чөнки дөньяда дин төшенчәсенең, дин дигән катлаулы терминның меңнән артык билгеләмәсе бар. Һәм бер генә билгеләмә дә барлык диннәрне, барлык дини күренешләрне аңлатып бетерә алмый. Асылда хәтта ки һәрбер дингә һәм һәрбер дини хәрәкәткә аерым бер билгеләмә кулланырга мөмкин булыр иде һәм кай вакытта шулай эшлиләр дә. Гомумән, кагыйдә буларак, диннәрне өйрәнгәндә, диннәр турында, дини күренешләр белән бәйле фәнни хезмәтләр язганда, һәрвакыт менә бу хезмәт кысаларында дин дип нәрсәне кабул итәләр, нәрсәне аңлыйлар, бу мәсьәлә аңлатып китәргә тиеш. Чөнки башкача без барлык тикшерүчеләр һәм барлык укучылар дип аңларлык төгәл фәнни инструментарийга ия булмаячакбыз. Һәм бу әлбәттә кызыклы күренеш. Гомумән, рухи дөнья өлкәсендә, әгәр дә без рухи өлкә турында сөйлибез икән, моның иченә керә әлбәттә сәнгать та, мәдәният гомумән, әлбәттә моның иченә керә дин, әхлак, мораль дип әйтик инде, безнең әдәбиятларыбыз, моның иченә шул вакытта керә фән дә, фәлсәфә әлбәттә. Менә бу өлкәдә беркайчан да төгәл, менә бөтен күренешне үз иченә алып бетергән термин була алмыйдыр. Бу яктан әлбәттә гуманитар фәннәр һәм менә бу фәлсәфи фәннәр дип әйтик инде, алар бик үзенчәлек урында тора. Шуңа күрә дә инглизләр science белән humanities-ны берләштермиләр беркайчан да. Science ул төгәллеккә якын булган белем, гуманитар белем һәрвакыт төгәллектән читләшергә мәҗбүр, чөнки рухи өлкә бик нечкә өлкә, һәм анда математик төгәллек белән якын килү мөмкин түгел. Ул үзгәрүчән, чөнки кешенең рухы үзгәрүчән, кешенең хис-халәте үзгәрүчән, дөньяны кабул итү үзгәрүчән. Дин дә шундый үзенчәлекләргә ия әлбәттә. Сүз бармы һәрбер диннең даими рәвештә үзгәрүе турында. Сүз бар әлбәттә кешенең гомере дәврендә дини хиссенең үзгәрүе турында. Тарих барышында диннәрнең үзгәреш кичерүе һәм менә бу динилекнең, дини булуның формалары үзгәрүе турында. Һәм әгәр дә без игътибар белән карасак дөньяга, без әлбәттә диннең җәмгыятьтә нинди мөһим урын алып торганын күрә алабыз. Чөнки без үзебезне дини кеше дип санамаган очракта да һәм динилектән баш тартырга теләгән очракта да, ягъни тулысынча секуляр, шуны тулысынча дөньяви булырга теләгән очракта да, дин аша килгән идеялардан, дин аша килгән мәдәни формалардан баш тарта алмыйбыз. Без сәлам дип әйтәбез икән, без инде ислам дине күзлегеннән караганда саваплы гамәл башкарабыз, сәлам бирәбез, кешегә тынычлык телибез. Һәм сәлам сүзе үзе күпмер дәрәҗәдә дини формала дип әйтик инде. Яки без әгәр дә ачсак, шундый дини булмаган дөньяви әдәбиятны һәм андагы идеяларны актарып чыксак, без күпмер моментта аңлыйбыз, бу идея диннән килгән икән, һәм диннән килгән түгел, ул диннең күпмер дәрәҗәдә манифеста булып тора икән. Әйтик, мәсәлән, фэнтези әсәрләрен алсак, 20-нче гасырдагы бөек фэнтези әсәрләренә күз салсак, Хроники Нарнии, Нарния ел язмалары, Клайв Степен Льюисның, яки Толкинның Хоббит һәм Балдаклар хөкемдары дигән әсәрләре, яки 20-нче гасыр ахырында язылган, безнең гасырга туры килгән Гарри Поттер турында романнар сериясе, яки кинематографтагы фэнтези һәм фантастика, мәсәлән, шул Йолдыз сугышлары. Буларның барысында да теге яки бу рәвештә дини идеялар урын алган, берсендә дә диярлек дин турыдан-туры искә алынмый, ә менә диндәге булган мөһим элементлар анда кергән дә киткән. Йолдызлар сугышларында безнең христианлык идеялары чагыла, Толкин белән Клайв Степен Льюис алар дин турында язып әйтмәсәләр дә, үзләре бик дини кеше булганга күрә, дини элементларны керткәннәр. Толкинда христианлык этикасы, католиклик этикасы урын таба, ә инде Хроники Нарниядә турыдан-туры рәвештә Гайсаның тарихы чагылыш таба дип әйтергә буладыр. Гарри Поттерда кайсыдыр моментта үзе Гайса Мәсихның, Христосның урынында торып ала. Ягъни үлеп яңадан
кайта дип әйтергә буладыр. Һәм шул рәвештә без һич көтмәгән, һич уйламаган урыннарда дин калкып чыга һәм шуңа күрә дә менә безнең хәзерге җәмгыятьтә секулярлыкка омтылган җәмгыятьтә дип әйтик инде, яки киресенчә секулярлыктан соң, дөньявилыктан соң яңадан дингә кайткан җәмгыятьтә менә бу дини күренешләрнең урыны бик әһәмиятле. Һәм кеше күпмедер дәрәҗәдә менә хәтта шундый төшенчә бар, homo religiosus дигән, дини кеше дигән, кеше беркайчанда динилектән баш тарта алмый, әгәр дә кеше менә традицион мәгънәдә аңлашылган диннән чыккан очракта да ул аңа алмашка үзе башка бер динне я китереп чыгара, үзе өчен үзе уйлап чыгара ышанулар системасын һәм шуңа бәйле гамәлләр системасын, яки аның урынына менә идеологияны җәмгыятьтә башка урында, мәдәниятта башка урында табылган системаны үзенә дин урынына кабул итә. Бу хакта без әлбәттә әле сөйләшербез чак кына соңрак. Һәм инде менә борынгы күренеш буларак дин һәрвакыт кызыксыну яткан, әлбәттә, әмма борынгы заманнарда дип әйтик, динне өйрәнү ул бик тә шундый үзенчәлекле рәвештә барган. Диннәрне гомумән ни өчен өйрәнергә кирәк? Ни өчен? Әлбәттә, син үзеңнең диннең тарихын өйрәнергә мөмкинсең, ләкин син үзеңнең диннең тарихын борынгы заманда дип әйтик инде, һәм хәзер дә асылда әгәр син дини кеше икәнсең, син үзеңнең диннең тарихын объектив рәвештә өйрәнмисең беркайчан да. Чөнки объектив тарих дигән сүз бу очракта ул катлаулы мәсьәлә, чөнки объективлык һәрвакыт шикләнүне таләп итә. Мөселман кешесе үзенең диненең тарихын өйрәнгәндә айрым шәхесләрнең гамәлләрендә шикләнә аламы, юкмы, яки аларны тәнкыйть күзлегеннән карый аламы, юкмы? Бу катлаулы сорау. Шуңа күрә тулысынча объектив рәвештә үз диненең тарихын өйрәнү ул һәрвакыт катлаулы булган, һәм инде гадәттә андый рәвештә өйрәнү кирәк тә булмаган дип әйтик инде. Башка диннәрне өйрәнү өчен өйрәнү нәрсәгә кирәк? Монда җавап инде аңлашыла. Мәсәлән, шул христиан миссионерлары яңа дөнья ачылгач, Америкада, Азияда, Австралиядә миссионерлар андагы җирле халыкларның, кабиләләрнең диннәрен, ышануларын өйрәнгәннәр кире калгу өчен. Миссионерлык эше, дәгъват эше уңышлырак барсын өчен. Шул вакытта менә Европада, Орта гасырда килеп чыккан христиан секталарының тарихларын һәм менә бу дини системаларын, шул христиан теологларын ничек өйрәнәләр, аларны тулысынча инкар итү өчен, аларның хаталарын аңлатыр өчен дип әйтик инде, һәм бәхәсләр оештырыр өчен. Нәкъ шул максаттан христианнар өйрәнгәннәр ислам динендә, ислам дине чөнки баштагы мәлдә христианнар тарафыннан кабул ителгән бер христиан сектасы буларак, атаклы православ дин галиме дип әйтик, теологы Юханан әд-Димашкый, ягъни Иоанн Дамаскин, ул бик кызыклы шәхес булган һәм ул менә шуннан да үзенең тирәлегендә, үзе белгән дөньяда булган секталар турында, секталар, христианлык сарына барга килгән агымнар, менә ерес дип кабул ителгән агымнар турында китап язган. Һәм анда китапның ахырындарак дип әйтик, анда менә 100-нче секта буларак искә алына Мөхәммәд сектасы. Ягъни менә ул мөселманнарны Мөхәммәд сектасы дип атай. Һәм бу бик кызыклы кызыклы күренеш нәрсәсе белән Юхан әд-Димашкый Димашкта, ягъни Дамаскта, Шамда, Сириядә эшләгән һәм ул эшләгән халифның сараенда. Ул асылда вәзир дәрәҗәсендә булган һәм менә мөселманнар белән яшәгән, мөселманнар белән эшләгән, мөселманнарга хезмәт иткән һәм шул мөселманнарны үзе үк айрым бер дин буларак күрмәгән, секта буларак күргән. Ни өчен шулай ул аны күргән? Монсы инде дин дигән сүзнең, төшенчәнең мәгънәсенә килеп чыгышына бәйле. Чөнки менә диннең билгеләмәсе турында җентекләр сөйләшәбез, ә менә дин дигән сүзнең килеп чыгышы ул инде күпмедер дәрәҗәдә билгеләмә булып тора, определение булып тора. Гадәттә, фәндә дип әйтик инде, без белгән фәннәрдә, фәнни үзәннәрдә дин, религия төшенчәсенең килеп чыгышы ике төрле рәвештә аңлатыла. Монда шуны аңларга кирәк. Менә бар безнең религия, латин теленнән килгән төшенчә дип әйтик. Бар безнең дин дигән сүз, тар телендә, гарәп теленнән кергән сүз.
Менә эзләнүләрнең, без белгән эзләнүләрнең күпчелеге әлбәттә алып барылган инглиз телендә, латин телендә, рус телендә һәм башка дөньяви телләрдә, татар телендә диннәрнең килеп чыгышы турында фәнни хезмәтләр язылмаган. Язылса да алар илаһият кысаларында, дин белеме кысаларында түгел, нәкъ илаһият кысаларында язылган әсәрләр, шуңа күрә аларны без религиоведение, ягъни диннәрнең тарихын өйрәнү, диннәрне өйрәнү фән кысаларында карамыйбыз. Һәм менә бу кысаларда без әлбәттә карыйбыз религия дигән сүзне беренче чиратта. Религия дигән сүзнең менә килеп чыгышы ике төрле рәвештә аңлатыла. Беренче, гомумән религия, дин дигән сүз килеп чыккан religio дигән сүздән. Religio ул латин телендә намуслы, ихлас, изгелекле, тәкъва дигәнне аңлата. Латин теле бит борынгы тел чыннан да. Инде безнең эрага кадәр беренче гасырда, безнең чиракка беренче гасырда ук Цицерон менә шушы сүзне, религио дигән сүзне аңлатырга тырышып, аның этимологиясын, килеп чыгышын тәкъдим иткән. Һәм ул аны бәйләгән relegere дигән фигыль белән. Relegere ягъни яңадан бәйләргә. Янәдән уйларга, теге менә ничектер янәдән теге бер ноктага туплап фикер йөртергә. Медитация сүзе белән күпмер дәрәҗәдә тамырдаштыр бәлки. Тамырдаш түгел, мәгънәдәш. Уйлануыз дигән сүз белән. Һәм менә бу Цицерон аңлатуынча, менә шушы relegere дигән фигыль ул хөрмәт итү, изгеләштерү дигәнне аңлаткан метафора буларак. Ягъни менә бу яңадан бәйләү ул тәкъва булу белән аваздаш имештер ки. Хөрмәт итү белән. Димәк, теге менә бу религио килеп чыккан, нәкъ менә шул хөрмәт итү, бәлки яңадан хөрмәт итү дигән сүздән дип әйтергә буладыр. Бу безнең эрага кадәр беренче гасырда, Цицеронның кайчанрак яшәгән күзаллан китерәсездер, Цезарь булган заманнарда. Цезарьдан соң Август, император Август хакимияткә килгәнче ул инде һәлак була ватандашлар сугышы вакытында. Цицерон гомумән ул үз чоры турында бик күп мәгълүмат калдырган. Шуңа күрә аның текстларын уку бик тә кызыклы ул яктан. Фәлсәфә турында да, ул чордагы дини ышанулар турында да. Һәм менә икенче аңлатмасы шул религия дигән сүзнең килеп чыккан 3 гасырга соңрак, менә безнең эраның 250-320 елларында яшәгән Лактанций исемле инде христиан динендә булган галим, илаһиятчы дип әйтергә, теолог һәм шагыйрь булган, оратор булган кеше ул Лактанций. Һәм Лактанций монда инде христианнарча аңлаты нәрсә дип, religio, religare, ягъни бәйләү дигән сүздән килеп чыккан. Religare бәйләү дигән сүз. Бәйләнеш кору. Ягъни сүз бар әлбәттә илаһи зат белән, Алла белән бәйләнеш турында. Әлбәттә монда инде аңлашыла ки, Лактанций ул инде христиан кешесе, монотеист, ул аның өчен бер Алла белән бәйләнеш мөһимрәк. Цицерон мәҗүси дип әйтергә бу очракта, ягъни Рим халкы динендә булган кеше, Рим дине ул күп аллалы дин, һәм анда әлбәттә бер зат белән генә бәйләнеш була алмый, анда сүз бара ала, конкрет алганда менә Юпитерны хөрмәт итү, Венераны хөрмәт итү, Марсны хөрмәт итү һәм башкалар белән. Син аны хөрмәт итсәң, аңа карата синең тәкъвалык хисе бар. Инде үзене аның белән син бәйли алмыйсың, чөнки менә бу борынгы Рим кешесенең яки борынгы грек кешесенең күзаллавында, аның галәмендә бик күп затлар бар, аллалар бар һәм аларның берсен генә юктан бар кылучы зат дип кабул итеп булмый. Гомумән борынгы грек кешесенең яки Рим кешесенең күзаллавында дөнья берничек тә юктан бар кылына алмый. Дөнья һәрвакыт булган дип әйтик инде. Ул һәрвакыт бер материаль ясылыкта, бер матди ясылыкта ул һәрвакыт булган һәм аның башлангыч моменты бар әлбәттә, ләкин башлангыч моментка хәтлек нәрсәләр булган. Һәм ул нәрсәләр булганнан бер ул зат түгел, ул матдият дип әйтик инде. Субстанция дисәк тә бар күпмер дәрәҗәдә. Һәм шуңа күрә әлбәттә менә Лактанций очрагында религар белән бәйләгән вакытта монда күрәбез гомумән менә 3 гасыр эчендә дөнья үзгәрде кинәт-кенә, кешеләр өчен элек мөһим иде төрле аллалар белән бәйләнеш, хәзер бер генә зат белән бәйләнеш. Һәм менә бу бер генә зат белән бәйләнеш дигән әйбер соңрак тагын бер ничә гасырдан соң әүлия Августин, изге Августин, игелекле Августин исемен төрлечә әйтергә була. Латинча аның исеме Аурелий Августин, русча атыйлар Блажен Августин дип. Менә аның аңлатмасы шушы религия дигән сүзнең ул инде анда religere, ягъни яңадан бәйләнеш кору дип аңлата аны. Яңадан бәйләнеш кору. Менә бу бәйләргә дигән сүз белән дә Цицеронныкы белән дә аваздаш religere. Һәм ул нәрсә дип аңлата? Кеше яңадан Алла белән бәйләнеш кора. Ягъни башта бу бәйләнеш мөнәсәбәт үзелгән кайсыдыр вакытта. Һәм менә ул яңадан
хәзер корыла. Һәм менә бу инде тулысынча фәнни булмаган, тулысынча дини булган аңлатма. Ни өчен? Чөнки Августин бу очракта христиан күзлегеннән фикер йөртә. Христиан күзлегеннән дигән сүз бу монда теологик моментны да күз алдына тота. Ягъни христиан дине буенча адам яратылган вакытта дип әйтгәндә, кеше барга кителгән вакытта саф булып яратыла, гынах кылганы өчен, ягъни адамда танып белү алмасын ашаган өчен дип әйтгән, танып белү җимешен ашаган өчен ул аннан куыла, Ева белән Хава белән бергә. Һәм шуннан соң менә шушы гынах аркасында кешенең саф табигатьле булып яратылган кешенең табигаты бозыла. Һәм гомумән кешелек гынахка бата дип әйтгәндә. Һәм гомумән гынахка батып кына калмый, ул әле коткарылу мөмкинлегеннән дә мәхрүм кала. Һәм менә бу коткарылу мөмкинлеге, яңадан сафлану мөмкинлеге Гайса Мәсих килгәч кенә, ягъни Иисус Христос килгәч кенә мөмкин була. Христианлыкның барга килүе Августин күзлегеннән ул чыннан да менә кеше белән Алла арасында югалган бәйләнешнең, югалган аралашу мөмкинлеген дип әйтгәндә, коткарылу мөмкинлегенең торгызылуы. Димәк, дин, религия, югалган мөнәсәбәтләрнең торгызылуы дип әйтгәндә. Шундай күпме дәрәҗәдә романтик аңлатмасы бар. Бу әлбәттә христиан күзлегеннән, һәм әлбәттә бу менә бу Европа күзлегеннән дип әйтгәндә, Европа фәне күзлегеннән булган аңлатма, чөнки бу сүз бара религия термины турында. Башка диннәрдә әлбәттә религия сүзе кулланылмый, һәм һәрбер дин кысаларында менә бу дини өйрәтмәнең үзенең атамасы булырга мөмкин. Безнең көнчыгыш диннәрендә, Һиндстан диннәрендә дхарма дигән сүз кулланыла. Дхарма төшенчәсе ул күп мәгънәгә ия булган төшенчә. Ул канун дигәндә аңлатыла, закон дигәндә дә ул аңлатыла, игелек, әхлак, яхшылык дигәндә дә, һәм инде аның төп менә кулланыла торган мәгънәсе ул өйрәтмә дигән төшенчә. Өйрәтмә, учение, билгеле бер менә шушы ышанулар, өйрәтүләр системасы дип әйтгәндә. Һәм бу күзлектән караганда безнең буддизмда, джайнизмда, индуизмда алар күп дәрәҗәдә шушы дхарма буенча баручы диннәр. Ягъни өйрәтмә буенча. Һәм инде безнең Кытай, Япониядә булган халык диннәрендә, синтоизмда да, Дао динендә, Конфуций динендә һәм башкаларда шулай ук менә өйрәтмә дигән сүзгә туры килә торган төшенчәләр кулланылган. Шул вакытта менә батыл дин һәм хак дин дигән төшенчәләр бар. Ягъни чын дин һәм чын булмаган дин, хак дин һәм ялган дин. Менә бу төшенчәнең булуы күрсәтә нәрсәне? Димәк, дин дигән сүз аңлата ала гомумән аңлата ала динне, гомумән аңлата ала религияне дип әйтгәндә. Менә без төгәл белмәсәк тә, дин дип атый торган менә шушы бер форманы дип әйтгәндә, менә шушы бер әйберне аңлатып була бу сүз белән. Һәм әлбәттә кайбер очракта дин сүзе кулланылган бары тик исламга карата гына. Ягъни ислам гына бар. Ислам гына дин, калганнары дин түгел. Калганнары төрле формалар дип әйтгәндә. Бу яктан карасак, безнең менә христианнар да урта гасырларда, схоластика чорында аеруча религия төшенчәсе белән бары тик христиан динен генә белдергәннәр. Хәтта кайбер очракта, мәсәлән, бары тик католик динен генә карыйлар религия дип, инде христианлыкның башка тармакларын религия дип карамыйлар, мәсәлән. Конфессия дип карарга мөмкин, мәсәлән, ышану формасы, конфессия. Һәм бу яктан менә бу исламда булган ситуация христианлыкка якын булырга мөмкин. Әмма былай гомумән алганда, менә ислам дин безнең тел кысаларында дин дип теләсә кайсы динне атарга була. Шуңа күрә дин сүзе религия сүзен тулысынча алыштыра, әлбәттә. Шуңа күрә безнең аерым бер төшенчә уйлап чыгару ихтияҗы һич тә юк. Әлбәттә, ислам дине кысаларында менә кайбер төрле традицияларга бәйле рәвештә дин сүзе кысаларында, дин төшенчәсе кысаларында бүленешләр бар. Мәсәлән, билгеле бер формула буенча дин үз иченә иман, ислам һәм ихсанны кертә. Һәм бу бүленеш миңа бик тә ошый фәннилеге белән дип әйтик, фәннилеккә якынлыгы белән. Чөнки иман ул ышануны аңлатса, ислам менә шушы ышану белән бәйле рәвештә гамәлләр кылуны аңлатса, инде ихсан менә бу фәнни күзлектән караса аңлата
дини хисләрен дип әйтик инде. Дини хис кичерешне, диннең психологиясын, чөнки кысан кысаларында син Аллаһка тулысынча таянырга һәм Аллаһны күргән сыман аңа ышанырга, иман кылырга һәм гамәл кылырга тиешсең. Барысын берләштерүче шундый югары халәт дип әйтик инде. Бу үзенчәлек безгә менә бу дин тарихын өйрәнергә һәм диннәрне фәнни күзлектән өйрәнергә ярдәм итә ала. Менә шушы катлаулы төшенчә, әлбәттә, һәрвакыт сораулар уяткан. Менә әйткәнемчә, динне өйрәнергә мөмкин булган пропаганда максатыннан, миссионерлык максатыннан, эдәргә кирәк булган тәнкыйтьләү өчен һәм башка максатлар. Инде динне фәнни күзлектән өйрәнү ул чагыштырмача соң башланган хәл дип әйтик. Гомумән, әлбәттә, бик борынгы вакытта да, бик борынгы заманнарда да динне өйрәнергә тырышу булган. Мәсәлән, борынгы Юнан грек фәлсәфәчесе Ксенофонт, ул шунда бик борынгы заманда яшәгән кеше дип әйтергә булаймы? Ул динне аңлатырга тырышкан, менә диннең килеп чыгышын. Шуңа, мәсәлән, теге әйткән менә кешеләр, мәсәлән, үзләрен тирәлегендә нәрсә бар, шуңа ошатып аңлатканнар аллаларны, мәсәлән, күрәләр үгезләрне, мәсәлән, шуңа күрә кайбер аллалары үгезләргә ошаган. Башка yerдән күрәләр, шуңа күрә илаһлары шуңа ошаган дип, менә без хәзер фәннигә якын айтып аңлата торган рәвештә аңлаткан, мәсәлән. Бик борынгы заманда. Грециядә бик кызыклы шундый фәннилеккә бик якын булган идеялар барга килгән заманда, һәм менә ул шундый фикер әйткән, мәсәлән. Соңрак мен әйткәнемчә, 18-нче гасырда, 16-нчы гасырларда, 17-нче гасырларда миссионерлар диннәрне бик яхшы өйрәнә башлыйлар. Алар инде өйрәнү дигән сүз теркиләр. Һәм менә бу теркәү ул бик мөһим эш, чөнки менә гадәттә алар беренчеләрдән булып очрашалар бу халыклар белән, җирле халыклар белән, һәм алар үзләре күргән рәвештә менә бу халыкларның дини йолаларын тасвирлап калдырганнар. Менә ул тасвирлап калдыру бик тә кирәкле эш, әлбәттә, чөнки соңрак ул кабиләләрнең күпчелеге юкка чыга, һәм менә борынгы заман кешесенең нинди рәвештә дини булуын аңлау авырлаша, әлбәттә, өйрәнү авырлаша. Бу күпмер дәрәҗәдә методологик мәсьәлә, методология мәсьәләсе, нәрсә ягыннан монда кызык күренеш бар. Мәсәлән, безгә кирәк икән менә борынгы заманда, иң борынгы заман дип әйтик, менә кешелек яралган вакытта диннең ничек яралуын өйрәнәсебез килә ди. Борынгы кешенең, борынгы шундый ыштансыз кешенең ничек яшәгәнен белергә теләсәк, мәсәлән, барып карый алабыз төрле абориген кабиләләрен, мәсәлән. Һәм имеш таки шул рәвешле без аңлый алабыз борынгы бабаларыбыз ничек яшәгән дигән шундый фикер бар инде. Һәм бу фикер бер яктан хак сыман тоела, икенче яктан һич тә теге дөреслеккә туры килмәскә мөмкин, чөнки менә без 18-нче гасырда очраткан, яки менә без хәзер 20-21 гасырда очраткан абориген кабиләләр, әйтик, Көньяк Америкада, Бразилиядә, Амазонияда яшәгән кабиләләр, мәсәлән, яки Австралиядә, Яңа Зеландиядә үзләренең менә шушы борынгы йолаларын калдырган кабиләләр. Аларның традиционлыгы ул безнең борынгы бабаларга туры киләме, юкмы дигән сорау туа һәрвакыт. Шуңа да менә алар мисалында борынгы диннәрне өйрәнү, әлбәттә, катлаулырак һәм дөреслеккә бик туры килмәскә мөмкин булган алым. Һәм менә, ләкин һәрхәлдә алар менә шу миссионерларның язып барган, күргәннәрен язып барулары, әлбәттә, фәнгә зур өлеш булган. Соңрак бик күп галимнәр 19-нчы гасырда, 20-нчы гасыр башында кайбер сәяхәт итмичә генә шу миссионерларның яки менә бу этнографларның күзәтүләреннән чыгып хезмәтләрен язганнар. Ләкин диннәрне фәнни күзлектән өйрәнүнең асылда аның туган көне дә бар. Менә бу диннәрне өйрәнү фәненең Religionswissenschaft фәне дип әйтик, религиоведение, Study of Religion яки Religious Studiesның аның килеп чыгу тарихы да бар, датасы да бар. 1870 елның 19 февралендә Англиядә, Лондонда Макс Мюллер исемле галим, ул менә патша институтында чыгыш ясый. Һәм ул бик кызыклы темага, аның була лекциясе, ул диннәрне өйрәнү фәненә кереш дип атала. Аның берничә лекциясе була анда, ул беренче дәвамында ачык университеттагы сыман шундый бер лекциялар укый, лекциялар сериясе укып чыга. Менә шушы 19 февральдән башлап.
Һәм менә бу лекциялардан безнең диннәрне өйрәнү фәне, религиоведение фәне башланып та китә. Фридрих Макс Миллер ул алман галиме, ул Алманиядә туган, Алманиядә эшләгән, белем алган һәм кайсыдыр моментта ул Англиягә күчеп китә, Лондонда эшли, аннары Оксфордта эшли һәм яши, һәм Оксфордта вафат була соңрак. Һәм ул санскрит телен өйрәнә. Санскритны бик яхшы белә, шул өлкәдә белгеч була. Ул беренче филолог буларак билгеле, филолог. Һәм инде ул чорда телләрне чагыштырма рәвештә өйрәнү популярлаша, шундый бер агым юнәлеш барка килә дип әйтик. Макс Мюллер шушы өлкәдә белгеч була. Һәм аның шундый фикер була инде, ул менә борынгы телне белү, санскрит ул борынгы тел генә түгел, ул гомумән бик күп телләрнең башында торган тел һәм изге тел. Ягъни ул телдә изге текстлар язылган һинд диннәренең һәм ул тел изге йолаларны башкарганда кулланыла дип әйтик инде. Һәм менә Макс Мюллер фикеренчә борынгы телне белү ул кешенең күңелендә булган, шундый борынгылыктан калган бер серләрне төшенү мөмкинлеге. Ягъни син изге телне белсәң, санскрит кебек изге телне белсәң, аңласаң, син менә кешенең күңелендә менә борынгылыктан калган ниндидер бер эчкерсез идеяларны, самими идеяларны табып, аларны аңлый аласың. Ягъни тел аша кешенең рухи дөньясы ачыла, фәлсәфәсе ачыла. Без моның белән килешә алабыздыр. Гомумән борынгы телме, кайсы телме, кеше сөйләшә торган кешенең теле ачылган телдә, әлбәттә, аның бөтен шушы эчке фәлсәфәсе сакланырга мөмкин. Әмма Мюллер өчен тел ул әле диннәрне өйрәнүгә дә ачкыч. Аның менә шундый гыйбарәсе дә бар. Кем бер генә динне белә, шул бер динне дә белми. Ягъни үзеңнең динеңне белсәң, син гомумән диннәрне белмисең дигән сүз. Үз динеңдә сиңа аңлашылмый, чөнки сиңа чагыштыра алмыйсың башка диннәр белән. Әлбәттә, башка диннәр сиңа аңлашыла алмый инде. Ягъни динне аңлар өчен син әле үз динеңне аңлар өчен син башка диннәрне белергә тиешсең. Асылда бу дөрес була, ягъни син үз динеңнең кадерен белергә теләсәң, кайчак башка дин белән чагыштырып карый аласың. Теге башка динне кимсетү максатыннан түгел, башка динне инкар итү максатыннан түгел әле, беренче чиратта үз динеңнең никадәр матур булуын яки аның нинди үзенчәлекле булуын аңлар өчен бу синең иманыңны ныгыта ала, әгәр син моңа әзер булсаң, әлбәттә. Һәм менә Мюллер тел гаиләләре тел гаиләләреннән чыгып, диннәрне дә шундый юнәлешләргә бүлгән дип әйтим, тармакларга бүлгән, агымнарга бүлгән, классификация төзегән. Аның классификациясендә бар менә шундый бер ари диннәре, ари җәмгыяте белән бәйле дип әйтик инде, бар семит диннәре һәм бар туран диннәре. Туран дигәннәрендә менә ул вакыттагы фәндә туран төшенчәсе бик популяр булган, туран телләре, туран дөньясы бит инде, безгә кагыла торган, татарларга кагыла торган өлкә дисәк тә була. Һәм менә анда ул, димәк, дин барка килгән тел, диннең изге теле булган телләр белән бәйле рәвештә шундый системаны корган. Димәк, ари диннәре дә керә безнең менә бу көнчыгыш диннәре, буддизмнар, индуизмнар, джайнизмнар, сихизмнар, семит диннәренә керә безнең христианлык, яһуд дине һәм гарәп дине дип әйтик инде бу чакта ислам дине. Туран диннәренә керә безнең рәвештә туран җәмгыятендә булган мәҗүси диннәр, тәңречелекләр һәм башкаларына керергә тиеш була, әлбәттә. Һәм менә шундый үзәкләрне булдыра ул үзе өчен. Макс Мюллерның фәнни концепциясы ул инде хакыйкатьтән бик ерак дип санала, ул инде тәнкыйтьләнгән һәм инде фәндә кулланылмый асылда, ләкин ул барка китерә диннәрне өйрәнү фәнен. Ягъни диннәрне фәнни күзлектән өйрәнүгә ул нигез сала. Аның белән параллель рәвештә әлбәттә моның белән шөгыльләнүчеләр була, ләкин менә Макс Мюллер беренче булып шу лекцияны укый, моннан 150 ел элек. Шуңа күрә ул инде бик зур бер адым була, дисәк тә була. Макс Мюллердан соң менә шушындый эзләнүләр әлбәттә башланып китә. Монда безнең диннең беренче реформаларын өйрәнүдә башлана, диннәрне чагыштырып өйрәнүдә китә. Әлбәттә, диннәрне чагыштырып караганнар әйткәнчә шул миссияле максатларыннан, монда инде фәнни күзлектән аларны чагыштырып өйрәнгәндә уртак моментларны һәм шул уртак моментлардан чыгып, диннең башлангыч моментын өйрәнү башлана. Ягъни дин гомумән нәрсәдән башланган дигән сорауга җавап табарга тырышалар. Менә монда безгә чак кына теге игътибар итәргә кирәк тагын бер төшенчәгә, ышану дигән төшенчәгә. Ышану, ягъни иман, ягъни вера,
нәрсә дип без аны, чөнки дин белән иман арасында әлбәттә аерма бар. Дин ул беренче чиратта зуррак бер система, ышану диннең бер өлеше буларак карала. Һәм ышану дигәндә без нәрсәне күзәтә торабыз? Ягъни дини ышанулар дигән төшенчәне өйрәнгәндә без һәрвакыт гайре табигый белән эш итәбез беренчедән. Гайре табигый затка яки күренешләргә ышану белән. Икенчедән, ышану дигәндә шунысы да бар, истә тора кирәк инде бу әйберне. Ягъни ышану ул һәрвакыт менә ал шартларга бәйле булмаган рәвештә, ал шартлардан бәйсез рәвештә нәрсәне дә булса хак дип тану, дип билгеләнә гомуми рәвештә. Менә гомуми танылган шундый бер билгеләмәсе. Төгәлрәк билгеләмәләр бар. Менә ал шартлар дигәндә нәрсә турында сүз бара? Ал шартлар, ягъни инде булса бер логик яки фәнни шундый бер шартлар, фактлар йогынты ясамый менә бу ышануга. Ягъни син шуларга карамыйча ышанасың. Шуңа күрә дә синең бу ышануың ул субъектив та була һәм иррациональ да булырга мөмкин. Ну, ышану ул менә рациональ бер түгел әлбәттә. Рациональ булганда син беләсең. Константин дигән фильмда, Киану Ривз уйный торган фильмда, анда Константин белән Габриэль, шундый фәрештә, аралашалар. Һәм Константин шундый бер сорау бирә. Ну, мин бит менә күпме изгелек эшләдем, күпме әйбер эшләдем, сез мине һаман җәһәннәмгә кертәсез. Константин тегенә ни буенча кергә тиеш җәһәннәмгә аңа билгеле, аны көтә, аны инде көтәләр, Люцифер аны көтә һәм аңа инде әзерләгәннәр шундый бер җәзалар системасы дип әйтә инде. Чөнки ул бик күп зыян салган Люциферның үзенә дип әйтә инде. Ну, ул комикс нигезендә төшерелгән фильм, шуңа күрә анда дин бик нык үзенчәлек рәвештә чагылыш таба, теге туры килеш барлыкка дип әйтә инде, чын диннәрнең системаларына. Әмма монда кызык бер фикерне әйтә Габриэль. Шул фәрештә дип әйтә инде. Син беләсең, ди. Син гамәл кыласың, чөнки син беләсең, ди. Кирәк корбан итәргә, фида итәргә. Менә ышанганда, теге дингә ышанганда, дини системага ышанганда, син һәрвакыт бер корбан кыласың, фида итәсең, нәрсәне рациональлекне югалтып торасың. Белгән вакытта, түгел белгән вакытта син инде ул кадәр күп фидага бармысың, чөнки синең шигең калмый. Иман һәрвакыт таләп итә менә шундый бер шикләнүне дип әйтә күпме дәрәҗәдә, чөнки син бит түгел белмисең, анда нәрсә бар дип әйтә инде. Менә гади шартта сөйләшкәндә әйтәләр бит. Анда кем барып караган, анда кем үскән дип төшкән нәрсә булса, кем белгән һәм башкалар. Менә шунысы син анда түгел белмисең. Ләкин менә син теге менә бу түгел белүне читкә калдырып торып, менә шул рациональлекне, гакылга нигезләнгәнлекне калдырып торып, эчтән ышанырга тиешсең. Кайсыгына дингә карасаң да. Монда мөһим түгел, ислам диненә барамы, христиан диненә барамы, мәҗүс системасына барамы. Һәрбер очракта билгеле бер дәрәҗәдә бар ал шартлылык. Һәм менә шушы момент әлбәттә дини ышануны, ягъни иманны башка төрле бер ышануларда, башка бер төрле шундый әйберләрдән аерып тора инде әлбәттә. Ягъни син гайре табигыйның бар икәнлегенә, чын барлыгына һәм субстанциональлегенә ышану дип әйтә инде. Менә шушы дини ышануның, иманның булуы дингә һәрвакыт хас. Менә шундый ышану булмаса, динне әйтеп булмый. Гомумән, дин нәрсә соң ул дигән сорауга җавап бирә башласак, батачакбыз әлбәттә билгеләмәләрдә. Монда берничә шундый киң таралган билгеләмә бар. Алар бик күп. Әйткәнчә, менә махсус шундый китаплар да бар. 101 билгеләмә, 700 билгеләмә, 1001 билгеләмә, алар бик күп була. Менә Фридрих Шлейермахер 19-нчы гасыр башында динне билгеләмәсен бик нык кыска итеп биргән. Абсолют бәйлелек хисе. Менә хәтерләсәгез, без религионны, религия дип аңлатканда, без аны аңлаткан идек, менә бәйләнеш дип беренче чиратта бәйләп кую, менә шундый бәйләнү белән инде. Һәм менә монда ул шулай менә чувство абсолютной зависимости. Ни өчен шулай? Чөнки дин кысаларында син һәрвакыт югары затка бәйле буласың. Затка, күренешкә, табигатькә, дәүләткә булырга мөмкин хәтта, ләкин син һәрвакыт бәйлелекне хис итәсең. Менә шушы бәйлелек синең һәрвакыт менә шу затка бәйле булуың диннең аслын тәшкил итә дип фикерле ул. Ләкин бу төшенчә фәнни рәвештә кулланыла алмый әлбәттә, чөнки дин күренеше катлаулырак һәм аны хис дип аңлатып булмый, чөнки хистән тыш диндә әле бик күп башка әйберләр дә бар.
диннәрне өйрәнергә бик зур өлеш керткән һәм менә анимизм теориясын булдырган Тайлер фикеренчә, дин ул беренче чиратта рухи затларга ышану. Рухы булган затларга ышану яки җанлы затларга ышану дип булдырыр, әйме? Һәм менә бу төшенчә ул бик нык гади шулай ук. Ләкин менә Тайлер концепциясына туры килә, чөнки Тайлер менә диннең башын күргән менә шушы җаннарга ышанудан дип әйтик инде. Рухларга, җаннарга ышанудан күргән аны. Булай, ләкин һәммәдә монда аңларга кирәк, рухи зат дигәндә монда рухи зат булырга төрле әйбер. Алла үзе булырга мөмкин, Аллалар булырга мөмкин, ниндидер фәрештәләр булырга мөмкин, җаны булган объектлар, предметлар. Mesela şu fetişizm kısalarında biz әйберләрен җанландырырга мөмкинбез. Булар барысы да дингә керә мәсәлән. Ләкин бу төшенчә шулай әлбәттә ул тулысынча аңлата алмый, чөнки ничә әйтик, диннәрнең формалары күп. Шулай әле дин булмаган әйберләр дә бар. Мәсәлән, бала шулай курчак белән сөйләшергә мөмкин, курчакны җанлы рәвештә кабул итәргә мөмкин. Бу очракта баланың дине үзгәрәме? Бала җанлы курчакка табынучы булып саналамы? Ул бит аның җаны булуына ышана. Ләкин ул менә бу курчакка табынучыга әвереләме, юкмы? Менә шундыйрак фикердән сүз йөртсәң, әлбәттә Тайлерның билгеләмәсе шикле булуын аңлыйбыз. Диннең психологиясына нигез салучы галим Уильям Джеймс фикеренчә, менә дин ул кешенең илаһи дип кабул иткән нәрсәгә карата хис, кичереш һәм гамәлләр. Ягъни башта бар шундый бер илаһи дип кабул ителгән нәрсә, ул нәрсә төрле булырга мөмкин. Кеше үзе өчен илаһи дип кабул итәргә мөмкин бик күп төрле әйберне. Ләкин ул бар, беренчедән үзе өчен, кеше өчен әлбәттә шундый бер илаһи күренеш бар, божественный дип әйтик, менә профанлыктан, менә бу дөньялыктан аерылган бер зат булырга мөмкин яки күренеш булырга мөмкин. Менә монда безнең хыялны эшкә җиксәк, бик күп төрле нәрсәне күрә алабыз ул илаһи рәвешендә. Ул булырга мөмкин Джастин Бибер, ул булырга мөмкин Христос, ул булырга мөмкин таш, ул булырга мөмкин китап, ситуация, күренеш, хатирә һәм башка бик күп нәрсәләр. Ләкин менә шул илаһи затка карата булган хис бар беренчедән, ниндидер бер эчке кичерешләр бар һәм иң мөһиме тагын гамәлләр бар. Менә бу эчлек дип әйтик инде, алар менә шу диннең аслын тәшкил итә Джеймс фикеренчә. Джеймсның китабы да кызык атала. Ул бит дини формаларның күп төрлелеге дип атала. Менә шуна дини формалар, диннең формалары бик күп төрле булырга мөмкин Джеймс фикеренчә. Һәм бу фикер белән без тулысынча килешәбез. Менә безнең хәлдәге фән кысаларына якынрак туры килгән билгеләмәне һәм мин үземә бик ошый торган билгеләмәне биргән кеше ул француз галиме, социологиягә нигез салучы шундый алпат затларның берсе Эмиль Дюркгейм. Ул гомумән аны религия фәнне бик ярата, ул анда бик зур урын алып тора дип әйтик инде, аның беренче чорларына карата. Ул шундый катлаулырак бер билгеләмә бирә. Беренчедән ул изге дип саналган дигән төшенчәне кертә. Изге дип саналучы, изге дип саналган әйберләр. Ягъни священные, изге, кутсый дисәк тә булыр, күпме дәрәҗәдә ислам сүзен алып. Һәм менә ул кутсый дигәнгә, изге дигәнгә төрле әйберләр кергә мөмкин. Ул шуңа да әйтми изге әйберләр дип. Ул әйтә изге дип саналган әйберләр, изге дип саналган бер шундый бер, дөньяның бер өлеше бар дип әйтик инде. Менә шуңа бәйле булган, шуңа карата юнәлеш тапкан ышанулар һәм гамәлләр бар. Һәм менә шул ышанулар һәм гамәлләр тирәсендә берләшкән кешеләр бар. Менә шушы ике өлеш дип әйтим, кисәк, беренчедән монда хәтта беренче кисәк килеп чыга. Бар безнең изге, нәрсәдер изге. Бар шушы изгегә бәйле рәвештә килеп чыккан ышану, мәсәлән, шул изгегә ышану һәм изгегә ышану таләп иткән гамәлләр бар. Һәм менә бу тагын мөһим өлеше, изгегә ышанган, гамәлләр кылган кешеләр бергәлеге бар. Аны аты чиркәү дип, церковь дип аталган. Без аны атыйлабыз өммәт дип теләсәк. Бәлки аталабыз чиркәү дип, шул рәвештә чиркәү бу очракта аңлатмый бинаны яки христиан чиркәүен бу гомумән дини бергәлек дип әйтик инде. Менә шушыларның бердәм системасы ул дин була. Бу төшенчә бер яктан караганда идеаль. Чөнки чыннан да һәрбер диндә диярлек бар ышанулар системасы, һәрбер диндә бар гамәлләр системасы. Син ышанасың, син гамәлләр кыласың, нәрсәләр эшлисең. Һәрбер диндә бар изге булган әйбер, изге булган зат, күренеш, халат, кичереш,
момент, вакыт, урын. Һәрбер диндә бар шушы бергәлек. Чөнки дин ул индивидуаль гына була алмый беркайчан. Кешенең шәхси үзе өчен урап чыгарган ышанмалар системасы дин дип аталмый беркайчан. Ул аның шәхси үзенең системасы дип әйтелгән. Ләкин монда шундый проблема бар, ул инде күптән ачыкланган, һәм ул хакта күп тапкыр язылды. Инде ул теге шундый, Аллаһка керә торган шундый ситуация дип әйтелгән. Бу билгеләмә күзлегеннән караганда безнең бик күп төрле күренешләр дингә әверелә, дин дип атала. Мәсәлән, шундый баналь, традицион киң әйтелгән, тапталган шундый бер мисал бар, Рубин футбол такымы, Рубин футбол командасы. Һәм Рубин футбол командасы җанатарлары өчен Рубин командасы үзе, аның символикасы, аның футболчылары, изге дип әйтелгәндә, алар бик кадерле. Чөнки Дюркгейм изге дигән төшенчәне ул кадәр аңлатып та бетерми. Ул изге, ул ничек әйтим, ул аерылган. Ул аерым статуска күтәрелгән, яки ул менә хәрам статусына ия булган, ягъни запретный тыелган статуска ия булган, шундый бер әйбер. Ул кадерле, ул мөһим, әһәмиятле аерылган дип әйтелгәндә. Аның менә шундый илаһи сыйфатлары турында Дюркгейм фикер йөртми. Шуңа күрә Рубин командасы мисалы ул дөрес мисал. Менә бу очракта Дюркгеймның концепциясына туры килә. Һәм бар Рубин командасы, яки Спартак командасы, Динамо командасы, Ак Барс хоккей командасы. Аның тирәсендә берләшкән кешеләр бар. Җанатарлар төркеме бар, церковь бар. Җанатарларның шушы изге объектка бәйле рәвештә булган нидә булса бер ышанулары, өметләре, ышанычлары бар дип әйтелгәндә. Нидә булса йолалары бар, чөнки аларны берләштергән символлар бар, аларны берләштергән девизлар бар, шигарләр бар. Әлбәттә, алар теге Рубин командасы ширкәвенә барып гыйбадәт кылмыйлар, ләкин аларны берләштергән нидә булса бер гамәлләр бар дип әйтелгәндә. Ишарәләр булган хәтта. Һәм менә булар системаны тәшкил итә, һәм билгеләмә күзлегеннән караганда дингә туры килә. Яки, мәсәлән, изге символ рәвешендә каралырга мөмкин флаг, яки дәүләткә ышану, дәүләт, һәм менә тагын башка бик күп төрле төшенчәләр булырга мөмкин. Милләт, кайберәүләр өчен милләт диннән кадерлерәк, һәм менә мондый мисалларда әлбәттә менә Дюркгеймның системасы эшли башлый, төшенчәсе эшли башлый, һәм милләткә ышану да дингә әверелергә мөмкин. Дин дип аңлатылырга мөмкин. Шуңа күрә бу төшенчә әлбәттә тулысынча динне аңлата алмый. Чөнки монда сәер ситуациялар килеп чыга башлый. Яки менә монда шунысы мөһим, Дюркгейм изге белән профанны аерып куя. Бар безнең изге дип саналучы әйберләр. Монда шуны аңларга кирәк, изге, ягъни священное, ул һәр вакыт менә безнең күзаллауда менә килдең дә табындың дигән мәгънәдә түгел, әлбәттә. Изге ул аерым бер сфера. Дөньяның аерым бер даирәсе. Ул күзгә күренергә мөмкин, күзгә күренмәскә мөмкин, ләкин кеше аны үзе кабул итә, үзе өчен аерым дип. Ул аерымланган бу дөньядан. Һәм менә шушы изге кагылмый торган, безнең яши торган тышкы дөнья бар дип әйтелгәндә, шундый профан дөнья. Профан дип сөйләшә, теге кеше профанизация, профанлаштыру дөньяны, ул менә шул изгелектән аны чыгару инде. Изге статусыннан чыгару. Шушы әйбер ул теге безнең мәдәният өчен ул теге мөһим момент чынлыкта. Безнең кайбер изге саналучы мәдәни төшенчәләр урыны белән профанлаша, гадиләшә, халыкка якыная, һәм бу халыкка якынаю ул бик куркыныч момент. Изге әйбер өчен. Чөнки профанлашканда ул изгелеген югалта, изгелеген югалткач һәм теләсәң сәшәп була. Изге белән син теләсәң сәшәп алмыйсың. Менә Дюркгейм изге белән профанны аерып күрсәтә безгә үзенең социологик хезмәтләрендә. Шунысы белән шушы фән өчен дә кадерле дип әйтелгән. Соңрак изге һәм профан төшенчәләре бик зур роль уйнаячаклар феноменология дигән фәндә, диннең феноменологиясында. Ул анда бик күп нәрсәне аңлата алачак безгә. Менә бу диннәрне аңлатканда диннең асылын таба алмау проблемасы ул бик күп билгеләмәләргә хас инде. Һәм ул тулысынча хәл ителмәгән. Менә Эрик Фром дин турында әйткәндә, ул нәрсә ди? Ул динне ориентация системасы буларак аңлата. Ягъни кешегә кыйбла бирү системасы. Менә кыйбла бирүче аңа табыну объекты бирә торган карашлар системасы. Бу күзлектән карасаң,
дин дип аталарга мөмкин Аллага табынуда, ташка табынуда, законга табынуда, партияга табынуда, хеткәмчә шул бишара Джастин Биберга табынуда, һәм башка бик күп табынулар системасы. Әгәр дә менә бу объект һәм аңа табыну сиңа дөньяда яшәргә мәгънә бирә икән, сиңа кыйбла бирә икән, димәк ул дин була. Ну без асылда мондый мәгънәдә әлбәттә дин сүзен үзебездә кулланабыз. Шулай бит без мәсәлән әйтергә мөмкин, без менә ул кешенең дине акча, ул акчага табына. Яки бу кешенең там анда дине байлык, там дан һәм башкалар. Әлбәттә бу шулай. Бу менә бүгездә караганда дингә туры килә. Ну менә Эрик Фром ул гуман диннәр һәм авторитар диннәр дигән төшенчәне дә керткән. Менә аны күзлегеннән караганда, менә шунда бик күп нәрсә дин булып санала һәм психоанализ мәсәлән аның системасында шулай ук дин буларак карала ала, гуман дин буларак, ягъни кешенең гармонияга чакыручы һәм аның табигатына туры килә торган шундый бер дин буларак. Һәм инде менә соңгарак очырда яшәгән галимнәрдән Клиффорд Гирц динне беренче чиратта символлар системасы буларак караган. Әлбәттә бу символлар системасы һәрвакыт шулай ук кешегә мотивациялар, менә бу эчке бер көйләнешләр бирә, һәм инде менә бу символлар аркасында алар аның аша туган мотивациялар, аның аша туган дөньяга караш системасы дип әйткәндә, ул хакыйкыйлыкка, дөреслеккә туры килә алган бердән-бер система буларак карала дип әйткәндә. Гомумән алганда, менә хәзерге фәндә динне аңлатканда берничә төрле моментка игътибар ителә. Беренчедән диннең структурасы бар билгеле бер дәрәҗәдә. Ягъни әгәр дә дин икән инде, ул менә шушы структурадагы әйберләрне үз иченә кертергә тиеш. Ягъни анда булырга тиеш, мәсәлән, дини аң, ягъни психологик өлеше дип әйткәндә. Анда булырга тиеш кануннар системасы, ягъни кеше нинди дә булса законнарга, шу динксларны тәртипләргә буйсынырга тиеш. Аның булырга мөмкин дини текстлары, ул мәҗбүри элемент буларак каралмый, чөнки кайбер диннәр текстсыз диннәр була изге текстлары булган диннәр. Динксларында булырга мөмкин һәм гадәттә кагыйдә буларак була дини бергәлек, ягъни беренчедән әлбәттә дин индивидуалга булмый, ул һәрвакыт бергәлекне күз уңында тота. Әмма ул бергәлек төрле рәвештә булырга мөмкин. Ул булырга мөмкин кечкенә генә бер дини берләшмә рәвешендә, дини төркем рәвешендә башта. Ул булырга әйләнергә мөмкин дини берләшмәгә һәм аның составы киңәяргә мөмкин. Ул булырга мөмкин секта рәвешендә. Ну, секта дигән төшенчәне без гадәттә кулланмыйбыз. Секта төшенчәсе объектив төшенчә буларак каралмый, чөнки ул христиан дине белән бәйле. Секта, сакара дигән сүздән килеп чыккан, бүленеш дигән сүздән бүлү дигәннән ул һәрвакыт бүленешне күз алдына тота, ягъни нәрсәдә булса бүлүне баштагы мәлдә. Ягъни ул һәрвакыт диннән аерылып чыга. Бар деноминация дигән төшенчә, бар церковь, чиркәү дигән төшенчә, бу очракта ул диннең шундый бер зур берләшмәсен күз алдында тота. Һәм инде менә дин төшенчәсе үзе дип әйтгәндә шундый бер зур система буларак. Берләшмә булырга мөмкин һәм диннәрдә гадәттә берләшмә була. Һәм дин кысаларында менә карала һәрвакыт дини гадәтләр дисәм дөрес булмас, дини тәртипләр, дини үзеңне динчә тоту дип әйтгәндә, религиозное поведение. Кеше шушы дин кысаларында үзен билгеле бер дәрәҗәдә тотарга да тиеш була. Ягъни аның тотарга тиеш дигәнең канунга буйсынмаулыгын тотмый. Дин һәрвакыт кешенең дөньяга карашын да, дөньяда гамәлләр кылу системасында билгели. Мәсәлән, ислам дине бу очракта яхшы мисалдыр, чөнки ислам дине кешенең яшәешенең барлык аспектларында нәрсә эшләргә тиешлеген билгели. Ягъни һәрбер адымыңны регламентлаштырмаса да, әмма ислам дине мәсәлән кешенең кеше тормышын тулысынча үз эченә алганга күрә, анда менә ничә әйтәм, сакраль булмаган момент юктыр да бәлки. Чөнки синең һәрбер гамәлең мәгънәгә ия. Һәм син намаз эчендә генә мөселман түгел, син һәрвакыт мөселман дип әйтгәндә. Яки син җомга көнендә мөселман түгел, син һәрвакыт мөселман һәм синең һәрбер адымыңда, һәрбер гамәлеңдә динилек чагылыш таба. Асылда бу күп диннәрдә күзәтелә. Ислам динендә бу аеруча, ислам динендә һәм яһуд динендә бу аеруча чагылыш тапкан. Ислам динендә ул чагылыш таба фәлсәфәсе мәгънәсе белән һәм кагыйдәләре күплеге белән дип әйтгәндә. Яһуд динендә ул тоташ регламентация буларак аеруча
менә яхшы күренә. Диннең кешенең тотышын регламентацияләве. Яһуд динендә булган кагыйдәләр бик күп, һәм ул кагыйдәләр менә һәрвакыт тормышның һәрбер өлешенә каралган, һәрбер өлеше бәйле рәвештә кагыйдә бар. Ягъни без әгәр дә яһуд дины турында сөйләсәк, һәм аңлата башласак аның кануннар системасын, сәгатьләр, айлар, еллар буе сөйләшә алабыздыр, чөнки бик күп төрле кагыйдәләр һәм бик күп төрле ситуациялар каралган бу дин кысаларында. Менә барысы да безнең әлбәттә диннең шундый бер структурасын тәшкил итә, һәм структурага бәйле рәвештә безнең әле тагын бар берничә мөһим элемент. Ягъни дин кысаларында бар безнең дини аңны өйрәнә диннең психологиясе. Дини аң дигәндә без нәрсә без аңлатабыз теге. Безнең ышану системасын, иманны, безнең моның иченә керә инану белән бәйле рәвештә килеп чыккан безнең менә бу дини хисләрдә. Һәм инде әлбәттә шушылар белән бәйле безнең дини эшчәнлек, әйткәнчә менә религиозное поведение, үзенең динчә тоту һәм дин кушкан менә бу гамәлләрне кылу дип әйтсәк инде. Яки тотмау, үтәмәү киресенчә ал гамәлләрне. Дини мөнәсәбәтләр, кешенең башкаларга карата булган мөнәсәбәте, кешенең үзара мөнәсәбәтләре, дин белән берләштерелгән кешеләрнең тышкы мөнәсәбәтләр һәм дини оешма. Бу ягъни дини бергәлек. Менә шушы 4 элемент, 4 структура элемент диннең хәзерге фән кысаларында инде асыл тәшкил итәләр. Дини оешмаларны әйткәнчә, алар төрле булырга мөмкин. Бу аерым шулай бер фәнни юнәлеш дип әйтергә дини оешмаларны өйрәнү. Гомумән безнең мәсәлән илдә динне дин дип тану ул беренче чиратта дини оешманы теркәү белән бәйле. Ягъни мәсәлән кайбер дәүләтләрдә аерым рәсми диннәр исемлеге бар, гомумән диннәр исемлеге булырга мөмкин. Дин дип кабул ителгән идеялар исемлеге дип әйтергә дәйме. Һәм мәсәлән Швециядә хәтта копими дине дигән төшенчә бар. Ул менә пиратлар дип әйтергә. Менә интернет челтәрендә мәгълүматны пиратларча алып куюны, йөкләүне, урнаштыруны таныткан, изге дип саналган кешеләр дине дип әйтергә. Ул шундый ялган дин түгел, пародия рәвешендә туган дин, һәм мәсәлән Швециядә ул рәсми диннәр исемлегенә кергән. Безнең илдә рәсми диннәр исемлеге юк, безнең илдә бар традицион диннәр исемлеге, аның иченә менә беренче дин кергән. Россия өчен традицион булган диннәрендә бар ислам, анда бар христианлык аңлашыла, анда бар буддизм, анда бар яһуд дине. Менә бу диннәр безнең традицион диннәр исемлегенә керә. Бу диннәр исемлеге нәрсә өчен кирәк иде? Бу диннәр исемлеге кирәк иде. Шушы диннәрнең дини текстлары, изге текст дип танылган текстлары беркайчан да суд тарафыннан тыелмасын өчен. Чөнки бездә мәсәлән шундый суд хаталары аркасында Коръән тексты тыелган вакытлар булды, Библия тыелган вакытлар булды. Ягъни Библия китап булып бастырылган, ул экстремист дип танылучылар кулында булган һәм шуның кулында, аларның кулында башка китаплар белән бергә тыелган. Мәсәлән, ул бу инде теге абсурд хәлендә. Шуңа күрә андый хәл булмасын өчен әлбәттә бу текстларны керттеләр һәм текстларны керткән вакытта менә бу диннәрне дә билгеләделәр. Әмма гомумән алганда теге диннәр официаль дин исемлеге юк. Шуңа күрә гадәттә без мәсәлән әйтәбез икән, бу дин танылган, бу дин бар дип, монда сүз бара дини оешма турында. Дини оешманы теркәү ул аерым бер шундый процедура һәм аның менә әгәр дә бу традицион булмаган дин икән дип әйтәк инде, менә безнең илгә яңа килеп кергән дин икән, яки яңа туган дин икән, ул очракта теркәү башында үткәрелә дин белеме күзлегеннән экспертиза. Һәм бу экспертиза чынында өйрәнелә диннең тарихы, аның идеялары, аның шушы, ничә әйтик инде, дин статусына туры килү-килмәү. Әгәр дә оешма дин статусына туры килми икән, аңа әлбәттә дини оешма статусы бирелә алмый. Ягъни ул религиозный организация буларак теркәлә алмый. Ул теркәлергә мөмкин башка төрле рәвештә. Коммерцияль оешма, коммерцияль оешма. Шушы динилек статусы булмау аркасында безнең илдә мәсәлән саентология ширкәве дигән оешма ябылды дисәк тә була инде. Ул дини оешма буларак эшә туктады. Ул тыелмады, ләкин ул дини оешма буларак теркәлми хәзер. Чөнки менә экспертлар фикеренчә, ул саентология мәсәлән теге дин төшенчәсенә туры килми. Бу бәхәслерәк фикер әлбәттә. Чөнки дөньяның башка илләрендә, күпчелек илләрендә саентология дин буларак карала, ә бездә ул мәсәлән хәзер дәүләт тарафыннан дин буларак каралмый. Кайбер дини оешмалар шундый экспертизалар барышында гомумән ил өчен, халык өчен зарарлы дип танылырга мөмкин һәм тыелырга мөмкин гомумән. Андый хәлләр дә була. Ягъни тик торганнан гына, мәсәлән, безнең илдә динне тыеп булмый. Хәзерге кануннар кысаларында. Ягъни
беркем дә әйтә алмый. Бер судта мәсәлән, көннәрдән бер көнне ислам динен тыя алмый. Законда андый процедура каралмаган. Тыйып була конкрет дини оешманы. Мөселман дини оешмасы булырга мөмкин, христиан дини оешмасы булырга мөмкин. Әгәр дә экспертизалар барышында, ниндидер шу эзләнүләр барышында аның шу оешма алып барган эшчәнлек, ул тараткан идеялар, ул тараткан нинди дә булса матбугат чаралар һәм башкалар зарарлы дип танылса, ул әлбәттә тыйлырга мөмкин. Менә шундый үзенчәлекләр бар. Шуңа күрә дини оешма дигән тема ул шулай әһәмиятле тема. Алар динне өйрәнүдә бик зур урын алып торалар. Дин җәмгыятьтә нәрсә эшли? Дин җәмгыятькә нәрсәгә кирәк һәм дин ни өчен юкка чыкмый? Бу да кызыклы сорау. Чөнки менә ничә әйтик инде, менә озак еллар дәвамында, 20 гасыр дәвамында диннәр тиздән юкка чыгачак, диннән кирәк түгел дигән фикердә яшәп килә иде. Бирәк тә безнең илдә һәм хәзер дә кайчак уйлап карасаң, теге шундый фикер туа кабер кешеләрдә. Диннәр инде бетә, диннәр инде актуаль түгел. 20 гасыр кешесе ул заманча кеше, рациональ, фикер итә торган кеше һәм ул әлбәттә диннәргә ышанырга тиеш түгел яки ышанмый. Тегесе монысы һәм без менә күрәбез, бөтен дөнья күләмендә, әгәр дә карасак, Европада дини трансформация 20 гасырдан бирле бара. Ширкәүләр кими, ширкәүләр ябыла, христианнар саны кими. Европада үзендә мәсәлән католиклар саны мәсәлән кими бара елдан ел. Ләкин алмашкан мөселманнар саны арта. Ләкин теге, үзгәрешләр бар. Динилек гомумән алганда кимергә мөмкин бүгенге безнең кими безнең җәмгыятьтә. Һәр хәлдә урта гасырлардагы сыман түгел кебек тоела безгә динилек. Әмма монда инде барса бәйле һаман да төшенчәгә без нәрсәне дин дип атыйбыз. Чөнки безнең әле монда проблема килеп торган мөмкин. Дин дөньяда урынын югалтамы яки бәлки башка процесс бардыр, бәлки дин трансформация гына кичерәдер. Динилекнең башка формалары туып киләдер, монысы инде башка мәсьәлә. Һәм безнең җәмгыятьтә, борынгы җәмгыятьтә, һәр җәмгыятьтә дин беренче мөһим функцияны башкара. Дин беренчедән дөньяга канун бирә дип әйтик инде, регуляция функциясын башкара, ягъни тәртипкә сала безнең җәмгыятьтәге тормышыбызны, кешенең үзенә кешенең үзен тәртипкә сала, билгеле бер тәртипкә. Ул тәртип төрле булырга мөмкин. Ул тәртип безнең күзлектән караганда яхшы булырга мөмкин, начар булырга мөмкин, ул тоталитар булырга мөмкин. Әмма ул регуляция. Ул наша функцияны башкара. Регуляция кирәк, ул башкара. Начармы, яхшымы, анысы башка мәсьәлә. Дөньяга караш булдыра дин әлбәттә, кешегә дөнья картинасы бүләк итә була инде. Дин булганда кешегә дөнья турында фикер итү җиңелрәк, чөнки ул аңа әзер картина бирелә. Шушы картина бар, син шушы картина кысаларында яшисең. Бик тә файдалы әйбер баш мие өчен дип әйтик, нәрсә ягыннан баш миенә башка тара кирәк түгел, уйларга кирәк түгел. Бу аның кимчелекле ягы, икенче яктан тарихның менә шундый зур бер өлешен дип әйтик инде, бу бик кирәк бер булган. Әгәр дә дөнья картинасы булмаса, кеше адаша. Кешегә инанырга кирәк нәрсәгә дә булса, моннан башка адаша. Инде менә шундый танылган бер фикер, дин кешегә авырчыкта ярдәм итә, ягъни диннең бар компенсация функциясы. Дөньяның авырлыкларын яки кешенең шәхси инде бер авырлыкларын кичерергә булыша, ышаныч бүләк итә, яхшы тормыш вәгъдә итәргә мөмкин. Яхшы тормыш вәгъдә итмәсә дә, менә шушы регуляция аркасында, төгәл кануннар булу аркасында, картина булу аркасында кешегә җиңеллек бирә дип әйтик инде. Билгесезлектә яшәү бик авыр. Дин билгеле бүләк итә күп дәрәҗәдә билгелелек. Әлбәттә син төгәл белмисең үзеңнең урыныңны, ләкин син беләсең, бу урынга ия булыр өчен нәрсә кирәк икәнлеген. Ягъни җәннәткә керер өчен яки нирванага ирешер өчен син нәрсә эшләргә тиеш? Син аны беләсең. Инструкция бар. Шуңа күрә җиңеләя тормыш. Дин коммуникация булдыра, ягъни кешеләргә үзара аралашырга һәм аңлашырга мөмкинлек бирә. Шул вакытта дин җәмгыятьне берләштерә. Һәм аның әле тагын башка функциясе, берләштерү, интеграция белән бергә, аның әле бар дезинтеграция ясый мөмкинлеге, ягъни әлбәттә дин җәмгыятьне әле бүлгәли иде. Ягъни безнең диндәгеләр һәм башка диндәгеләр дигән ике зур төркемгә бүлә беренче чиратта. Бу аның шундый бер функциясе дип әйтик инде. Башкара торган гамәле. Һәм әлбәттә дин мәдәни функциягә дә ия. Инде башта әйтеп үткәнчә, безнең мәдәнияттә булган бик күп күренешләр дин аша килгән һәм дин аларны сакларга һәм дәвам итәргә ярдәм итә. Мәсәлән, без Европа мәдәниятен раштуадан башка күзенә китерә алмыйбыз. Бик күп әдәби әсәрләр, мәдәни күренешләр шуның белән бәйле. Мәсәлән, раштуа ул дин тарихы, дини символ. Яки архитектураны карасак та, мигъмариятны карасак да, мигъмариятның беренчел функциясе торак объектлар төзүдән битәр, кешенең дөньяда
дини күзлектен орнын белгілеу булган бұрынғы замандарда һәм менә ул бара-бара гына дөнья уйлашкан дип әйтсәк инде. Дин һәм архитектураның бәйләнешен аңларга теләсәк, искә төшәргә кирәк масоннарны. Масоннарны дин тарихыннан тыш өйрәнү авыр һәм менә без моны күрәбез, ничек менә дини бер идея, дөньяны яралтучы Алла идеясы, ничек мәсәлән төхенте ясый, бер шундый юнәлеш барга килүенә. Һәм менә булар барысы әлбәттә менә аның диннең шундый мөһим функцияләре булуын аңлаталар, тәшкил итәләр шу функцияларны. Менә безнең диннәрнең бар классификациясы, алар бик күп төрле дин. Чөнки без гомумән дөньяны баш мие безнең яратып, дөньяны бүлгәләргә аңлатырга менә ак, кара, сары, яшел, зәңгәр дип, озын, кыска, уртача һәм башка дип бүлгәләгәндә безгә дөньяны танып белү җиңелрәк. Һәм менә диннәрне өйрәнгәндә әлбәттә аларның төрле категорияларга, сыйфатларга бүлеп карау кабул ителгән. Мәсәлән, без карый алабыз шундый иң гади генә критерийлар буенча карасак, барыбызның дөнья күләм танылган диннәр, ягъни ислам дине, буддизм һәм христианлык. Менә 3 дин бөтен дөнья буенча таралган дип санала. Ни өчен шулай? Менә бу диннәр алар милләткә нигә карамыйлар. Беренчедән, икенчедән җир шарына күпчелек өлешенә булар таралган. Һәм инде алар, бер локация белән яки бер этнос белән бәйле түгел. Бар безнең милли диннәр, мәсәлән, инде монда керә. Мәсәлән, яһуд дине иң таралган мәсәлән, яһуд дине чиста милли дин. Иудаизм белән еврейлык икесе бер әйбәт дип санала бу очракта. Яки мәсәлән, синтоизм дине ул милли дин, чөнки японнарга гына хас булган дин. Һәм башка шундый безнең мисаллар бар. Без диннәрне карый алабыз, башка төрле критерийларга чыгып, зурсы әйткәндә, диннәрне бүлүнең иң гади критерие борынгы заманда булган критерий. Дөрес дин һәм ялган дин. Минем динем дөрес дин, калган диннәр ялган дин. Иң гади критерий. Ул борынгыдан кулланган һәм һәр асылда кулланыла инде. Килеп чыгышына бәйле рәвештә диннәрне тагын бүлү системасы бар. Мәсәлән, Ибраһим диннәре, безгә таныш булган система, Ибраһим диннәренә керә. Ибраһим галәйһиссәлам белән, Авраам белән бәйле булган диннәр дип әйтик инде, иудаизм, христианлык һәм ислам дине. Һәм әлбәттә моның эченә керә әлбәттә бу диннәрнең агымнары, алар чиксез күп. Христианлык эчендә генә меңләгән агым бар. Иудаизмда бер төрле түгел, исламда бер төрле түгел. Безнең бар монотеистик, политеистик, генотеистик диннәр, ягъни күп аллалы, бер аллалы. Дөресрәге менә монотеистик бер аллалы, политеистик күп аллалы, генотеистик шулай ул бер аллалы, ул шулай күп аллалы, ләкин генотеистик диннәрдә күп алла бар һәм шулар арасында өлкән бер алла бар, өлкән бер илаһ бар дип әйтик инде. Менә шундыйрак безнең критерийлар бар. Булар критерийларның кайберләре генә, чынлыкта критерийлар күп, классификациялар күп һәм алар катлаулана бара дигәндәй. Һәм менә безнең соңгы 100 елда килеп чыккан шундый бер термин бар, квази диннәр дигән. Ягъни дингә хас булган сыйфатларның бер өлешен үзендә булдырган, ләкин тулысынча дин төшенчәсенә туры килмәгән диннәр дип әйтик инде булар. Монда алар төрле булган мөмкин. Менә Пауль Тиллих дигән белгеч, галим, менә шушы квази диннәр категориясенә кертә идеологияларны. Мәсәлән, фашизм, коммунизм, либерализмны ул квази дин дип атай. Чөнки әгәр дә игътибар белән карасак, менә бу идеологиялар безнең өлешчә дингә бик нык якын була. Мәсәлән, фашизмда, менә шул Алманиядә таралган нацизм дигән төсләр. Нацизмда анда беренчедән апокалиптик идеялар булган. Нәрсәдә бу шундый чагылыштаба эсхатология идеялар дип әйтәм. Менә бу дөньяның ахырында сүз бар анда. Мәсәлән, Гитлерда, безнең нацистларның башка идеологларда алар мәңгелек рейх турында, менә 3нче рейх килә дә, ул мәңгелек була дип сөйлиләр. Бу менә күп дәрәҗәдә шундый бер мессиан идеясы, икенче яктан шундый бер эсхатология идея дип әйтәм. Икенчедән, әгәр дә без ага карасак, менә шу идеологияларны аларда символлар системасы бик көчле, китап бар, изге китап бар. Мәсәлән, барган мөмкин Mein Kampf, барган мөмкин Маркс, Энгельс, Ленин, Сталин әсәрләренең компендиумы да, шундый бер китапханәсе. Бар изге затлар, коммунизмда гомумән шаһидләр системасы булган, чөнки әгәр дә карасак безнең ил тарихына, хәтта ил тарихына культураль гомумән безгә карасак безнең ил хәзер Татарстанның тарихына, безнең Татарстан өчен шундый мөһим булган кайбер урыннарга, мәсәлән, Кремльдә безнең бар Шенкман тыкырга дип әйтәм, Шенкман юлы, урамы. Кремль диварлары бар, менә шушы урыннарны менә безнең 20-30 елларда бәйләгәннәр гражданнар сугышы барышында һәлак булган кешеләр белән.
ягъни Шенкман шуларда халак булган кешеләрнең берсе. Мәскәү Кремле гомумән монда инде бик нык сакральләшкән урын, чөнки Мәскәү Кремле диварлары, менә Кызыл мәйдан буе ул некрополь. Безнең илнең төп некрополе, төп зираты, чөнки анда беренче Ленин ята, теге шундый фараон рәвешендә әйткәндә, теге зиккуратта ята һәм ул теге ни үле, ни тере түгел, шундый статуста дип әйтгәндә. Аның янында башка шаһитлар, анда граждан сугышы вакытында халак булган кайбер җитәкчеләр, илнең юлбашчылары шунда җирләгәннәр, анда Сталин да ята, мавзолейдан соңрак үчелгән Сталин да, ил өчен мөһим булган башка шәхесләр, хәтта Гагарин да Кремль диварларында җирләнгән. Дөресрәге аның көле шунда куелган Кремль диварына. Ягъни шундый бер халак булучылар, шаһитлар культы булган дип әйтергә була инде. Булар барысы да динне хәтерләтә. Дин, менә бу диалогикаларында туган тоталитар дәүләттәге җырлар, йолалар, кабул итүләр, җирләүләр, менә без хәтта татар дөньясы кысаларында да, менә әгәр дә без карасак, совет чорында татарларда булган менә бу шәхесләрнең җирләүләрне, ул бит аерым бер йола, ул мөселманнардагы җиназа намазы түгел, ул советларча күмү, речьлар белән, пиджакта, костюмда күмүләр белән, демонстрациялар белән, бу йола һәм бу диннең субстраты дип әйтгән. Менә бар безнең эчәргә була нормальный кофе, яхшы кофе эчәргә була. Эчәргә була 3 в 1 кофе. Менә коммунизм яки фашизм урын-урды белән ул менә диннең шундый 3 в 1 варианты дип әйтгәндә. Субстраты, аны арттыручы әйбер. Чөнки ни өчен бу әйбер килеп чыга, моны аңлатырга кирәк психолог үзлегеннән. Чөнки адәм баласы табигаты белән, дини булуга хирыс. Дини булуга хирыс. Ул аңа дини булырга кирәк. Аңа нәрсә булса ышанырга кирәк, ышану өчен һәрвакытта әле гамәлләр дә кирәк. Һәм шуңа бәйле что гамәлләр дә кыла. Без моны беләбез, моны бу хакта Фатих Әмирхан язган, Шафигулла абзыйда. Фатих Әмирхан менә без татарларда бәлки беренче религиявәттер. Бу яктан карасак. Ул менә шушы дини күренеш, шушы менә бу дин структуралары килеп чыгуның тасвирлаган, ул хакыйкатькә яхшы туры килә. Һәм менә хәзер бу хакта зур-зур тикшерүләр бар. Менә бу совет кешесенең дине урында торган менә бу әйберләрне өйрәнүләр бар хәзер әлбәттә. Шулай менә бу квази диннәргә, дин сыман булган диннәргә, дин сыман булган күренештәргә кертәләр интернет диннәрне, менә безнең кайбер фильмнар аркасында килеп чыккан диннәрне, мәсәлән, бар безнең теге дудаизм дип әйтгән шундый бер дин. Большой Лебовский дигән фильм. Моннан соң килеп чыккан дин. Анда Большой Лебовский бит инде безнең Лебовский әфәнде баш каһарман, аның кушаматы чувак, ягъни Дюд. Һәм менә шуннан килеп чыккан. Аның яшәеш фәлсәфәсен кабул иткәннәр шулай бер дин дип аларак. Шундый бер төркем бар. Ул теге әлбәттә җитди рәвештә карала алмый, әмма ул бар анда күренеш. Яки безнең Звездные войны белән рәвештә килеп чыккан диннәр бар. Йолдыз сугышлары фильмнар аркасында менә бу теге көчкә ышанулар һәм башкалар. Гарри Поттер белән бәйле диннәрнең барлыгын белмим. Ләкин менә интернет диннәр дә безнең килеп чыга. Кайбер теге китапларда, фэнтези әсәрләрдә, киноларда, сериалларда, уеннарда булган искә алынган диннәрне, уйлап чыган диннәрне чын дин буларак кабул итүчеләр дә бар безнең. Һәм әлбәттә 20 гасыр дәвамында барга килгән үскән диннәр, алар теге юк түгел инде. Мәсәлән, инде без квази диннәрдән тыш без әле тагын пародия сыман диннәр дигән төшенчәне дә беләбез. Пародийный религия дип атыйбыз инде аларны. Булар максатчан рәвештә диннән көлү яки динилектән көлү, динилек турында кыюрак фикер йөртү максатыннан уйлап табылган диннәр инде. Бу категориягә кергән иң данлыклы дин ул әлбәттә пастафарианлык дине. Пастафари сүзе паста һәм растафари сүзләреннән килеп чыккан. Растафари ул чын дин. Африкада килеп чыккан һәм Африка һәм көнбатыш мәдәниятен берләштергән дин дип әйтгәндә. Менә пастафарианлык килеп чыккан безнең көнбатышта һәм ул диннән көлү формасында килеп чыккан. Ул төрле дини идеяләрне берләштергән үзенә. Аның килеп чыгышында беләсезме, теге мөһим роль уйнаган әйбер ул дуршлаг. Чөнки кайбер дин вәкилләренең паспортка, фотога төшкәндә үзләренең дини киемнәрен, баш киемнәрен киеп төшү хокукына көрәшләре барышында, менә бу кайбер кешеләр нишләп әле аларга баш киемнән төшәргә ярый, ә миңа ярамый дип, менә мин дуршлагка ышанам, дөресрәге чатырган макарон
монстрына ышанам, шуңа күрә менә минем динемдә дуршлаг изге бар, мин дуршлаг киеп фотога төшәргә тиеш дип үзләре хуплашы көрәшкәннәр. Көрәштә конкрет бер шәхес һәм ахырчыкта шундый дин барга килде дисәк тә була инде. Ул менә төрле диннәрдә булган кайбер элементларны берләштерә, анда гомуми идеялар анда ахмак булма, изгелек кыл дигән рәвештә инде ул. Адашыннан да дини йолалар барышында юла дигән сүз монда инде куштарлыклар эчендә алына. Алар барышында дуршлаг кирәк башка. Һәм инде бу диннең шундый йолалары да бар, аның изге көне җомга көне, анда изгелек кылырга кирәк дигән сүз бар инде әлбәттә. Гынаһлар системасында бик юк, ләкин менә ул шундый, атеист булган кешеләргә күңел ачу чарасы дип әйтергә асылда. Ләкин кайбер илләрдә ул дин буларак теркәлгән. Безнең илдә ул дини оешма буларак теркәлергә омтылды. Һәм инде менә безнең илдә, Россиядә, Русская Пастафарианская церковь Макаронного патриархата дигән шундый оешма яшәп килә дип әйтик инде. Ягъни бу менә Рус православ церковенә пародия, ләкин менә пастафарианлык кысаларында һәм инде аның җитәкчеләре дә булды, патриархлар, алар бар, алар алчылыкта даим рәвештә аларның шундый берләшмәләре бар. Һәм инде алар рациональ рәвештә дингә карап күңел ачарга омтылалар дип әйтик инде. Кайберләр өчен инде бу әлбәттә диннән көлү буларак кабул ителергә мөмкин, әмма асылда булар дөньяга зыян китерми торган шундый бер төркем. Һәм алар бердән-бер төркем түгел. Пародия диннәр чынлыкта күп. Алар даими рәвештә марка кирәккә чыга. Алар инде дин белеме кысаларында җитди рәвештә өйрәнелми әлбәттә. Алар кызык нәрсә ягыннан, алар менә диндә булган элементларны ничек аңлыйлар, ничек кабул итәләр, эшкәртәләр, шунысы безгә әлбәттә кызык. Гомумән алганда, безнең әле менә без дин дип атаган шундый зур системалардан тыш бар бик хисап яңа дини хәрәкәтләр. Монысы менә дин белеме өлкәсендә иң катлаулы тикшерү өлкәседер, фәнедер, чөнки яңа дини хәрәкәтләр беренчедән бик күп. Ягъни без менә урамда сөйләшкәндә бу инде секта дип әйтә торган әйберләр, гадәттә, алар шул яңа дини хәрәкәтләр. Әйткәнчә, секта дигән сүз һәрвакыт негатив мәгънәгә ия, шуңа күрә фәндә кулланмыйлар хәзер. Яңа дини хәрәкәтләр төшенчәсе нейтраль. Яңа дини хәрәкәтләргә керергә мөмкин безнең инде менә соңгы вакытта зур булып таралган шундый традиционга әйләнеп барган диннәр. Мәсәлән, шул ук Россиядә экстремист дип кабул ителгән Яхва шаһитләре берләшмәсе, яки адвентистларны, алар безнең өчен яңа булып санала һаманда, яки мормоннар безнең өчен яңа булып санала, Россия өчен яңа булып санала, яки безнең көнчыгышта килеп чыга торган, Индиядә килеп чыга торган бик күп яңа төрле дини хәрәкәтләр монда керергә мөмкин. Ләкин яңа дини хәрәкәтләр төшенчәсе ул бик нык сыгылмалы төшенчә һәм аның кысаларында бик күп төрле категориялар кертелгән. Менә безнең бер хөрмәтле галимебез Мартинович тарафыннан кертелгән категория күрсәтсәк, анда безнең диннәрнең дистәләгән, йөзләгән яңа дини хәрәкәтләрнең дистәләгән, йөзләгән төре булырга мөмкин. Һәм асылда, әгәр дә дөньяга инде әйткәнчә игътибар белән карасак, без күпчелек очракта гади кеше бер юлы шундый берничә төрле динилеккә ия буладыр. Ягъни беренчедән аның үзенең дини дип саналган дине бар. Мәсәлән, ул әйтә үзен мин православный дип, яки мин католик, лютеран, башка агымда христиан, мөселман, динсез дип әйтергә мөмкин. Ләкин шул вакытта менә аның үзенең дине белән бергә, аның әле башында тагын берничә төрле дини булган фикер яши. Ул берничә динне берләштермәскә мөмкин, ләкин ул берничә төрле дини хәрәкәтне берләштерергә мөмкин. Мәсәлән, кеше православный булырга мөмкин, чиркәүгә барырга мөмкин, ләкин шул вакытта ышанырга мөмкин нәрсәгә, ышанырга мөмкин, мәсәлән, йолдызлыкларга. Бу чиркәүдә йолдызлыкларга ышану ул аерым бер дини хәрәкәт буларак карала. Ул конкрет тотып карап була торган дини хәрәкәт түгел, берләшкән дини хәрәкәт түгел, ләкин ул менә шулай яши торган дини идея дип әйтик инде. Ышану белән бәйле. Ышану белән бәйле. Ул бар. Яки мәсәлән шул вакытта кеше менә ул гороскопка ышана, православиягә ышана, һәм шул вакытта аның әле күңелендә бар метапсихоз идеясы, ягъни җаннарның күчеше, әверелеше идеясы мәсәлән. Андый кешеләрне беләм мәсәлән, андый кешеләр бар. Һәм менә уйлап карасак, безнең башыбызда һәрвакыт шундый идеялар яши. Мөселман кешеләре, мәсәлән, татарларга карасак та, без үзебездә мөселман татар кешесе, мөселман булырга мөмкин, кергән мөмкин. Һәм мөселманны кабул итәргә мөмкин төрлечә сүз уңайнан, мөселманны кабул итәргә мөмкин елга бер тапкыр аш үткәрү рәвешендә, кабул итәргә мөмкин 5 вакыт намаз рәвешендә. Ләкин аның 5 вакыт намаз белән дә кайчак берләшергә мөмкин, кайбер шундый борынгадан калган юлалар, ниндидер ярым мәҗүси ышанулар, мәсәлән, әйтик, магия өлеше
кискен тырнакны теләсә кайда атырга ярамый дигән идея. Ул динме яки магиямы? Аның килеп чыгышы магия белән бәйле. Магия бу очракта карала диннең борынгы бер формасы буларак, ягъни кеше шундый тылсымлы бер гашына. Ул магиягә керә, чөнки бу контактлы магия дип әйтергә булыр инде шундый, ягъни кешенең яки җан иясенең бер өлешенә зыян салсаң, аннан аерылган өлешенә зыян салсаң, аннан аерылган өлеше белән гамәл кылсаң, ул затның тулы өлешенә тәэсир итә. Ягъни кешенең чәчен аласың икән, чәче белән эшлисең икән, бузын саласың икән, ул чәчнең хуҗасына зыян сала мәсәлән, яки тырнагына зыян саласың икән, тырнагына зыян сала. Бу бик нык борынгы ышану чынлыкта. Һәм ул ышану хәтта Библиядә бар. Библиядә битәр әле ул теге тагын да борынгырак китап шундый ышануларда урын таба. Мәсәлән, кәҗә баласын аның әнисенең сөтендә кайнатма дигән кагыйдә бар. Кәҗәнең баласын аның әнисенең, ягъни кәҗәнең сөтендә кайнатарга ярамый дигән кагыйдә бар. Шундый борынгы бер яһүд кагыйдәсе. Не вари козленка в молоке матери его. Ни өчен? Чөнки ул теге яһүд динендәге тыю, теге сөтле белән итледән катнаштырырга ярамый дигән тыю. Икенчедән, ул шулай ук менә борынгы шундый бер магик ышануга бәйле. Әгәр дә син беренчедән гомумән сөтне кайнатасың икән, сөтне кайнатканда син сөтнең хуҗасына, ягъни сыерга зыян саласың. Сөтне кайнатканда сыер үзе дә кайный дип әйтәк инде, аңа зыян килә. Менә шундый без әлбәттә аңа андый бер ышанабыз, без ышанабыз башка бергә, без ышанабыз тырнакны теләсә кайда атырга ярамаганга, яки чәчне яндыра кирәк булуына. Чәчне теге теләсә кайда калдырмыйсың, я җыеп яндырасың, я күмеп куясың, яки нәрсә эшлисең. Мәйет югары суны теләсә кайда тукмыйсың. Бу кагыйдәләр дини текстта язылмаган. Бу кагыйдәләр диннең асын тәшкил итмиләр. Булар аерым шундый мустақил, ярым дини, ярым дини идеялар инде. Мәҗүсилек буенча дин буларак карала. Һәм булар барса бер затта укмашырга мөмкин. Шуңа күрә динилекнең формалары бик күп чыннан да. Дини кичерешләрнең формалары бик күп. Шуңа күрә дә дингә керүнең формалары да бик күп. Һәм шуңа күрә дә диннең башлану моментлары да төрле булырга мөмкин. Ягъни кемдер динигә әверелә, яки кемдер дин уйлап чыгара үзе өчен дип әйтик инде, шиксезлекне уйлап, кемдер кояш баешына карап, яки таң атуга карап, дини кешегә әверелә, чөнки бөек матурлыкка соклана, шиксез матурлыкка соклана, яки кем өчендер тавышлар ишетелә башларга мөмкин, һәм уйлар ишетелә башларга мөмкин. Булар формалар бик күп. Шуңа күрә дә динне теге тоемлап, тотып, бер төрле билгеләмә белән, бер төрле инструментарий белән аңлату бик авыр. Әмма без менә бу күп төрле аңлаган очракта объективлыкка якыная аламыздыр. Ул инде шулай ук теге абсурдлы яңгырый, безнең бердәм инструментның булмавы объективлыкны тәкъмин итә дип әйтик инде бу очракта. Гадәттә килсенчә объектив булыр өчен безгә кирәк бер төрле инструмент. Бу очракта исә без объектив булыр өчен инструментны һәрбер очракта, менә диннең билгеләмәсен дип әйтик инде, һәрбер яңа очракта чак кына яңартырга мәҗбүрбез. Тиешенчә аның төгәллеген үзгәртеп торырга тиеш булабыз бу очракта. Шуңа күрә дә диннәрне өйрәнү бик кызыклы юнәлеш, һәм һәр вакыт анда сораулар ачык кала бирә. Бу инде дин яшәгән вакытта диннәрне өйрәнү фәне яшәячәк, һәм бу фән һәр вакыт яшәячәк, чөнки дин беркайчан юкка чыкмаячак. Адәм баласының күңеленнән динилекне юкка чыгару мөмкин түгел диярлек. Бәлки моны аңлата алырлар нейробиологлар, бәлки моны аңлата алырлар теологлар. Әмма баш миендә һәр вакыт динилеккә ихтияҗ булачак. Баш мие тулысынча рациональ рәвештә эшли алмый. Баш миенә урын белән ышанып кына яшәү җиңелрәк. Без менә шуңа күрә дә бик нык кызыклы аерым бер өлкә белән эшлибез бу очракта.